Исәмесез кышның соңгы көне 29 февраль яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Көннең төп вакыйгасыннан башлыйк. Бүген Россия президенты федераль җыенга еллык юлламасын укыды. Владимир Путинның чыгышы 2 сәгатьтә 8 минут барды һәм иң озыны булып тарихка керде. Аның саллы өлешен ул социаль өлкәгә, демография мәсьәләсенә, балалы гаиләләргә ярдәм чараларына юнәлтте. Илдә өр-яңа илкүләм 5 проект барлыкка киләчәк. Төбәкләргә бирелгән бюджет кредитларының 3тән 2 өлешен кайтарасы булмый. Казанны президент 2 тапкыр телгә алды. Икесендә дә юллар турында сөйләде. Тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Спасибо, прошу вас. Хорошо, добрый день. Владимир Путинның федераль җыенга еллык юлламасы гостиный двор күргәзмәләр үзәгендә үтә. Залда аны ил һәм төбәкләрнең җитәкчеләре, Дәүләт Думасы депутатлары, СВО геройлары, барысы 1400 кеше тыңлый. Алар арасында Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе дә бар. Сүзне президент махсус хәрби операциядан башлады. Анда һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алырга тәкъдим итте. Безнең хәрбиләрнең каһарманлыгы өчен һәм аларга ярдәм итүче ил халкына рәхмәт җиткерде. Мы с вами уже доказали, что способны решать самые сложные задачи, отвечать на любые самые сложные вызовы. Наши солдаты и офицеры, христиане и мусульмане, буддисты и последователи иудаизма, представители разных этносов, культур, регионов на деле лучше 1000 слов доказали, что вековая сплоченность и единство народа России – это колоссальная, всепобеждающая сила. Все вместе, плечом к плечу, они сражаются за одну общую родину. Юлламаның зур өлеше социаль тармакка багышланган иде. Президент өр-яңа илкүләм проектлар башланачагын хәбәр итте. Аның берсе гаилә дип атала һәм гаилә институтын ныгытуга, демографияны үстерүгә юнәлтелә. Әйтик, ана капиталы, ташламалы ипотека программалары озайтыла. Хатын-кызлар консультацияләре бинасын ремонтлауга, бала табу йортлары төзүгә федераль ярдәм каралачак. В числе приоритетов такой программы станет расширение сети женских консультаций, модернизация перинатальных центров, детских поликлиник и больниц. А всего в ближайшие 6 лет только на строительство, ремонт и оснащение объектов здравоохранения дополнительно направим более 1 триллиона рублей. Узган атнада Казанда Владимир Путин катнашында яңа перинаталь үзәк ачылды. Безнең республикада 50 меңнән артык күп балалы гаилә бар. Бүген яңгыраган чаралар аларның санын тагын да арттырырга мөмкин. Сейчас при рождении 3-го ребенка государство погашает за семью часть ипотечного кредита 450 тысяч рублей. Также предлагаю продлить действие такой нормы до 2030 года. В текущем году потребуется почти 50 миллиардов рублей на это, и потом там по нарастающей все больше и больше, но деньги для этого есть. В целом задача в том, чтобы строящееся жилье становилось более доступным для семей, чтобы жилищный фонд в стране системно обновлялся. Киләсе 6 елда тагын 4 илкүләм проект булачак. Алар гомер озынлыгы, кадрлар, Россия яшьләре, мәгълүмати икътисадка кагыла. Мәктәпләрдә сыйныф җитәкчеләре һәм директор киңәшчеләренең хезмәт хакына 5000 сум өстәргә тәкъдим итте. Предлагаю консолидировать позитивный опыт в сфере молодежной политики. И уже в этом году запустить новый национальный проект «Молодежь России». Это должен быть проект о будущем и для будущего нашей страны. Төбәкләр үсешенә тукталып, президент бюджет кредитларының 3тән 2 өлешен түлисе булмаячак диде. Бу акчаны субъектларның инфраструктурасын үстерүгә тотарга тәкъдим итә. Аның чыгышында Казан 2 тапкыр яңгырады. Беренчесендә яңа төзелгән М12 трассасын телгә алды һәм тагын бер яңа юл булачагын әйтте. Передовые российские разработки в машиностроении, в строительстве, связи и цифровых системах будут востребованы и в создании сети высокоскоростных железных дорог. По этому тоже направлению скажу пару слов. Первый маршрут между Москвой и Петербургом пройдет через Тверь и нашу древнюю столицу Великий Новгород. Затем будем прокладывать магистрали в Казань и на Урал. Газлаштырып бетерү программасын Владимир Путин бакчачылык ширкәтләрендә кулланырга киңәш итте. 2025 елда авылның мәдәният хезмәткәре программасын башларга кирәк диде. 2030 елга кадәр минималь хезмәт хакын 35 меңгә җиткерергә кушты. Аның 2 сәгатьлек юлламасында яңгыраган тәкъдимнәрне хәзер Федерация Советы һәм Дәүләт Думасы өйрәнә башлый. Верю и в наши победы,
в успехе, в будущее России. Спасибо. Фәйвизә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Россия президенты чыгышын залда төрле вазифаларда эшләүче җитәкчеләр тыңлады. Анда хәзер Мәскәүдә эшләүче якташларыбыз да Татарстаннан юлламада катнашырга дип килгән вәкилләр дә күп иде. Казанда исә күпчелек кеше чыгышны телевизордан карый, хәбәрчеләребез алар белән очрашу Владимир Путин әйткән тәкъдимнәргә карата фикерләрен яздырып кайтты. У нас первый все-таки драйвер развития ипотеки – это семейная ипотека. Безнең өчен ипотека үсешенә этәргеч бирә торган әйбер ул гаилә ипотекасы. Президентның чыгышын тыңласак, ул гаилә темасыннан, демографиядан башлады. Гаилә ипотекасын узайту бик мөһим яңалык булды. Сегодняшнее решение очень важное, что участники специальной военной операции могут приобрести жилье по 2% на новых территориях. Около каждого населенного пункта. Һәр торак пункт һәм муниципаль берәмлек янында күп баллы гаиләләр өчен бүленгән җирләр бар. Ул мәйданнарда эш оештыру муниципалитетлар төбәк һәм федераль үзәк алдында торган бурычларның берсе. В площадках это тоже задача регионов, муниципалитетов и, конечно, федерального центра. Халык өчен кителгән хәбәрләр җиткерде. Бу инде бигрәк аның төбендә социаль программалар направление буенча, аннан соң демография, күп балаларны, семьяларны ничек аның поддержать, ничек аларга мөмкинчелекләр тудырырга. Услышали то, что ждали очень долгие годы. Без юлламада күптән көтелгән мәгълүмат ишеттек. Социаль инфраструктура, мәктәп, балалар бакчалары һәм башка объектларны салу һәм капиталь цикләндерүгә акча бүлеп биреләчәк. Безнең өчен әһәмиятле булган коммуналь челтәрләр, инфраструктура кредитлары, юллар төзелеше дә игътибарсыз калмады. Продолжение строительства дорог. Россияның 35 төбәгендә, бигрәк тә менә ул безнең төбәкләргә кагыла инде, үзәк Россиягә монда балалар табу саны ул бик түбән. Шуңа күрә инде менә гаиләләргә ярдәм итү, торак төзү, инде сәламәтлек өлкәсендә, аннары инде менә тәрбия мәсьәләсенә президент ассызыклап күрсәтте. Нәрсә сөендерде, хәмер шу бик кимәде дип әйтелде. Аннан соң дүртенче буларак безнең илебездә христианнар, мусульманнар, буддистлар, аларны бер рәттән санагач, димәк безнең хакларыбыз бер тигез, бер дәмлек турында да әйтелде. Нәтиҗә буларак мин бик рәхмәтлемен. Минемчә бик файдалы һәм урынлы чыгыш булды. Бүген Владимир Путин чыгышының зур өлешен гаилә темасына багышлады. 2024 ел аның карары белән гаилә елы дип игълан ителгән иде. Шул уңайдан Казанда Милли китапханәдә балалар һәм аларның әти-әниләре өчен нинди мөмкинлекләр булуы турында фикер алыштылар. Җәмәгать урыннарын төзекләндерү халыкны Казанга тарта, яшьләрнең монда төпләнеп калу теләген арттыра дип белгечләр. Безнең Ишегалды республика программасы йорт яннарын уңайлырак итә. 4 елда 4000 Ишегалды да яңартылган. Ишек алдына төзекләндерү эшләре белән кергәнче без һәр вакытта кешеләр белән сөйләшәбез. Кемгә нинди ишек алды урыннары мөһим? Аларны ничек итеп төзекләндереп була? Шуларны кешеләрдән сорыйбыз. Безнең 13 район, республиканың 13 районы бу программаны тәмамлады. Минем дусларым, кем башка шәһәрләргә китеп кире кайта, башка илләргә китеп кире кайткач, Казаннан да яхшырак шәһәр юк дип әйтәләр. Казанда балалар һәм әти-әниләр гаилә өчен бик уңайлы шартлар минемчә. Соңгы елларда Татарстанда яшьләр гаиләне соңра кыра башлаганы, күбесе баланы да 30 яшьтән соң гына таба. Моны белгечләр кешеләрнең күзаллавы үзгәрү белән аңлата. Хәзер күпчелек яшьләр беренче чиратта карьера ясау турында уйлый. Фикер алышу вакытында Татарстан премьер-министры урынбасары Лейла Фазлыева ата-аналар белән балалар арасындагы мөнәсәбәткә тукталды. Өлкәннәр еш кына балалар аларга ышана дип ялгыша ди ул. Мы, взрослые, всегда считаем, что наши дети нам очень доверяют. Балалар өлкәннәргә ышана дип уйласак та, Татарстанда һәр 4нче кеше әти-әнисе белән аз аралаша. Мәсәлән, кызлар һәм егетләр арасындагы мөнәсәбәтләр турында бүлешмиләр. Статистика балаларның күбрәк әниләре белән сөйләшүен күрсәтә. Шуңа безгә малай кызлар әтиләре белән күңел ачыла торган урыннарны күбрәк булдырырга кирәк. И я думаю, подтвердят коллеги, что роль папы сегодня растет.
Илкүләм программа ярдәмендә республиканың мәдәният тармагы объектлары да яңартыла, Әйтик Яшелүзәндә 2 бина төзекләндерелә, музыка театры һәм тарихи мәдәни мирасы музее. Мәдәният проекты буенча 115 миллион сум акча бүлеп бирелгән. 1944 елда төзелгән театр бинасының тышкы ягы, түбәсе һәм инженер челтәрләрендә алыштырганнар. Музейда җылылык, яктырту системалары ишек алдыда яңартыла. Татарстанның мәдәният министры Ирада Аюпова әйткәнчә, 2024 елда мәдәни мөхит төбәк проекты нигезендә республикада 14 яңа объект ачылачак. Мне очень понравилось и в музее тот азарт, то вдохновение. Музейда театрда булган мөхит мине гаҗәпләндерде. Мондагы хезмәткәрләр үз эшен ярата, аның белән янып яши. Аларның битараф булмаулары бу тарихи объектларны яшәтә дә. Ә без үз чиратыбызда ярдәм итәргә әзер. Команда единомышленников. Безнең республикада зур социаль проектларны тормышка ашыручы оешмалар бар, алар үз ихтыяры белән ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә булыша, грант өчен конкурсларда катнаша, акча ата, төзекләндерү өчен төрле алымнарда уйлап таба. Шуларның берсе «Сможем вместе» хәйрия фонды, бүген үзләренә ярдәм кирәк, алар төрле авырулары булган балаларны терлекләндерү үзәге ачмакчы, бина топканнар, тик ремонты башланмаган. Әмма акча җитмәгәнлектән ул туктала, алар ничек булышырга мөмкин сумыны Алия Хәйрединова белеп кайтты. Вот это вот наше здание, и мы здесь вывезли очень огромное количество мусора, но вы даже не представляете, глядя на это, что это всего лишь 1-2% от всей работы, которая планируется здесь сделать. 150 квадрат метрлы бина Казанның Октябрь урамында урнашкан. «Сможем вместе» хәйрия фондына аны узган ел Казан хакимияте бирә. Шул көннән алып оештыручылар тернәкләндерү үзәген булдыру максаты белән яши. Ярты ел дигәндә бинаны чүптән, диварларын күгәректән чистарталар, электр чыбыкларын тәртипкә китерәләр, төзекләндерү эшләре генә тоткарлана. Для ремонта мы примерно посчитали. Якынча исәпләдек, ярты миллион сум акча кирәк. Бу линолеум җәеп, абый ябыштырып, түшәмен буяп чыгар өчен генә. «Сможем вместе» хәйрия фонды социаль такси проектын гамәлгә ашырган инде. Авыру балалар тәрбияләгән гаиләләргә даими ярдәм кирәк ди Юлия Руденко. Гаилә елына туры китереп, тагын бер зур эшкә керешкәннәр. Тернәкләндерү үзәге өчен махсус җиһазларны грант акчасына сатып алачаклар. Тренажерлар юнәтү, осталык дәресләре үткәрү һәм коммуналь чыгымнарга 1,5 миллион сум акча каралган. К сожалению, ремонт в гранты заложить невозможно. Кызганыч, грант акчаларын төзекләндерү эшләренә тотып булмый. Бу закон белән тыела. Сорап та карадык, әмма үтенечебезне кире кактылар. Бу бинаны төзекләндергәч, монда 3 зал булачак. Спорт һәм теннис залы балалар өчен, тренажер залы аларның әниләре өчен. Бер юлымында 15 кеше шөгыльләнә алачак. Төзекләндерү эшләрен җәй уртасына тәмамларга уйлыйлар. Биредә төрле авырулары булган балаларны кабул итәчәкләр. ДЦП диагнозы, Даун синдромы булган, начар күрүче һәм ишетүчеләргә ярдәм каралган. Хотим обеспечить детям хорошее настроение. Балаларның кәефен күтәрәсебез килә. Шул ук вакытта монда әниләре дә бераз ял итә алам. Алар өчен махсус тренажерлар әзерлибез. Балалар белән аерым белгечләр шөгыльләнәчәк. В общем, хотим, чтобы все было хорошо, меняем мир к лучшему. Бу хыяллар тизрәк тормышка ашсын өчен һәммәбез ярдәм итә ала. Иң мөһиме төзекләндерү эшләрен тизрәк башлап, вакытында тәмамлау. Акчаларны номеры экранда күрсәтелгән телефон аша күчереп була. Ул Сбербанк картасына беркетелгән. Алия Хәйрединова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда һаманда кызамык белән авыручылар арта, 2 айда әлеге чирне 69 кеше йоктырган. Бу узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда күбрәк. Авыручыларның 22% чит ил кешеләре, 60%-ка якыны Россиянең башка төбәкләренә баргач ияртеп кайткан. Берсе дә прививка ясатмаган була. Февраль аенда әлеге авыру белән бәйле 2 җитди очрак теркәлде. Нурлат районында кызамыкны бер юлы берничә кеше йоктырды. Иннополис шәһәре университеты студентлары карантинга җибәрелде. В прошлом году мы начали регистрировать в феврале. Узган ел кызамык белән февраль аенда авырый башлаганнар иде. Быел мондый очраклар гыйнварда ук теркәлде. Барлык профилактика чаралары күрелә. Иң элек кызамык йоктыручы белән аралашкан кешеләрнең прививка ясатканмы юкмы икәнен ачыклыйбыз. Булмаса, вакцина алырга киңәш итәбез. Республикада коронавирус белән авыручыларда күбәйә, 4 көндә 442 очрак теркәлгән, узган атна белән чагыштырганда 9%-ка күбрәк дигән сүз. Әлегә чирнең билгеләре ОРВИ-ныкы кебек үк, ел башыннан Татарстанда 4806 кеше ковид белән авырган, ә менә грипп һәм ОРВИ йоктыручылар кими бара. Узган атнада алар 11991 кешедә ачыкланган. Бу эпидемиология чигеннән 49%-ка азрак. Хәзер Татарстанда Б штаммы хакимлек итә, Роспотребнадзор белгечләре саклану чарасын күрергә киңәш итә. Бездә хәзер 11 госпиталь ачык, 400 койка ачылган.
Һәм 25% шул койкалардан алар буш тора бар. Бөтен поликлиникалар Казанда һәм республикада гадәти режимда эшли. Инфекционный авырулар кими. Без бүген Татарстанның икътисади мөмкинлекләре сәнәгатенә багышланган яңа сәхифә башлыйбыз. Республика үсешенең нигезен тәшкил иткән зур предприятиеләр белән таныштырачакбыз. Халыкның эшле һәм ашлы булуы аларның ничек эшләвеннән тора. Шушы оешмаларда яңа технологияләр кертелә, кайбер эшләнмәләр беренче тапкыр ясала. Монда яшь һәм өметле белгечләр дә эшли. Бүген Менделеевскида урнашкан Аммонига юл тотабыз. Бу минераль ашлама җитештерү буенча Европадагы иң зур компания. Атаклы галим, химик Дмитрий Менделеев исемендәге Менделеевск шәһәрен Татарстанның химия сәнәгате башкаласы дип әйтеп була. Үз заманында дөнья күләм танылган шәхес үзе дә мондагы химия заводына килә һәм төтенсез дары җитештерү буенча эш алып бара. Бүген берничә гасыр вакыт узгач та шәһәр халкы химия сәнәгате үсешенә көч кертә. Менделеевскидагы Аммонига юл тотабыз. Аның тарихы узган гасырның 80нче елларыннан яңа Менделеевск химия заводыннан башлана. Исеме берничә тапкыр үзгәрә. Хәзерге Аммони нәкъ әлеге предприятиенең куәте һәм традицияләре нигезендә барлыкка килә. 2016 елда аны Владимир Путин шәхсән эшләтеп җибәргән иде. Хәзер бу Европадагы минераль ашламалар базарында иң зур оешмаларның берсе. Ябык цикллы җитештерүнең алдынгы технологиясе буенча сафка бастырылган дөньядагы 3нче завод. Ел сайын миллион тоннадан артык азот ашламасы ясыйлар. Монда 1400-дән артык хезмәткәр бар, 70% яшьләр. Рәшит Гыйләшидинов заводка 22 яшендә килә. 7нче ел монда электр җиһазларының төзеклеге өчен җаваплы. Беренче тәҗрибәсен КамАЗда туплаган. Эшче һөнәрен сайлап, Ярчалыдагы техникумда белем ала. Эшче булып эшләгәндә, син үзеңнең профессияга тирәнрәк кирә аласың. Бөтенсен белә башлыйсың инде. Тәҗрибә җыям инде теге. Барбер бөтен әйберне монда теге кагыл, бөтен әйбергә монда кагыласың инде. Безнең коллектив шул гаилә кебек инде бу. Заводта гаиләләре белән эшләүчеләр күп. Әйтик, Рәшитнең кече сеңлесе Аммонига узган ел килгән. Әтисе монда 32 ел хезмәт куя. Эшче һөнәрләр дә заманча төсмер ала, алдынгы технологияләрдән файдаланалар. Салават Нургалиев насос җайланмалары машинисты. Заводта барысы да автоматлаштырылган. Эшләү күпкә җиңелрәк ди. Яңа завод бар нәрсәдә яңа бөтенләй бер компьютердан управляться ителә, җайлы барсы да. И бөтен дөньяны без ашамалар белән тәэмин итәбез. Миңа техника ничектер балачактан ошый иде, ул минем жаратып эшләгәне шул минем. Экскаватор машинисты һөнәренә балачактан ук гашыйк. Аны әтисе үрнәгендә сайлаган. Таныш булыгыз Салават Нургалиевның энесе Илбарис. Әзер ашламаларны төяргә тора. Инде 2нче ел яңа техникада эшли. Бу бик шундый яхшы техника, үзе электрә, үзе ышкындыра. Вот искесендә эшләгәндә бер нәрсә күренми иде төягәндә. Моның кабинасы җирдән 5 метрга хәтле күтәрелә. Вот аның кабинасы үзе. И бар нәрсә күренә, и безопасно инде. Югары хезмәт хакыннан кала, хезмәткәрләр өчен уңайлы эш графигы, туклану, ял итү, спорт белән шөгыльләнү кебек шартларда мөһим. Әйтик, абыйлы энеле Нургалиевларны әле завод ташламалы торак белән дә тәэмин иткән. Бассейнга йөрүгә абонементлар бирәләр, спорт комплекска, тренажерный залларга йөрүгә абонементлар бирәләр. Төрле мероприятиялар үткәрәләр, хоккей карарга йөрибез. И эш лыгын үтми, көннәр тагын безнең үзебезнең ансамбль бар. Узган ел Аммоний заводында дизель ягулыгын кулланучы транспорттан чыккан төтенне чистарту өчен реагент җитештерү цехы ачылган. Моннан тыш цех углекислота ясалачак мәйданчык әзерлиләр. Димәк, яңа эш урыннары да барлыкка килә. Яңа производстволар ачабыз. Безнең яңа проектлар бик күп. Һәм шул проектларга безгә бик күп кеше кирәк. Әлбәттә, кадрлар кытлыгы бар. Зарплата шартлары белән һәм төрле программалар белән без эшчеләрне җәлеп итәргә. Кирәкле белгечләрне үзләрендә әзерләү өчен шәһәрдә химия технология лицее ачылган. Менделеевск үзәне дигән балалар һәм яшүсмерләр компетенцияләре үзәге эшли. Химия буенча олимпиадада җиңгән югары сыйныф укучыларына завод узган ел стипендия түли башлаган. Студентлар белән дә тыгыз элемтәдә торалар. Шул рәвешле химия сәнәгате тармагына килүчеләр дә, эшче һөнәрләргә өстенлек бирүчеләр дә арта. Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Bu минутларда Qozanның хезмәт резервлары стадионында пилотсыз ұшу аппаратлары, ягъни дроннар финалда ярыша. Ул киләчәк уеннары мультиспорт турнирының иң мавыктыргыч ярышларының берсе. Шулай ук ачык һавада оештырыла торган бердән-бер спорт төре. Катнашучыларга дроннарны да үзләренә ясарга, алар белән идарә итә белергә кирәк. Иң оста һәм җитез команда исеме өчен дөньяның 12 иленнән килгән команда көчнәшә. Россия, Беларусь, Төркия, Венгрия, Көньяк Корея дроннар узышын Рүзәл Шәрипов күзәтте. Ограничение тока 4,5 ампера. Хезмәт резервлары спорт комплексы әле берничә көнлек кенә бердәге шугалакта һәркем күңел ача ала иде. Ә хәзер исә бердәге боз өстендә шын пилотсыз ұшу аппаратлары узышы бара. Бу киләчәк уеннарның ачык һавада уза торган бердән-бер спорт төре, шуңа күрә ул иң мавыктыргычы да. Замечательный вид спорта, очень интеллектуальный, инженерный. Искиткеч спорт түрі карарга да кызыклы, катнашучыларга инженерлык осталыгын ныгытырга да ярдәм итә. Ярышларда улым катнаша. Шуңа аңа көч бирергә дип Екатеринбургтан махсус килдек. Спорта. Ярышка дөньяның 12 иленнән 16 команда җыелган, аларның һәрберсендә 2 кеше, берсе пилот, икенчесе механик. Һәм инде алар дроннарны да үзләре җыя. Алар белән үзләре идарәдә итә. Нам предоставили файлы дронов, то есть мы сами вырезали рамы. Без дроннарны 3D принтерларда бастырып, 3-4 ай буе җыйдык. Утларын, барлык электрон җиһазларын үзебез көйләдек. Аннары идарә итү стратегиясын булдырабыз. Әле салкында аккумуляторларын саклау турында уйларга кирәк. Против нас был чемпион мира. Төркиядән килгән дөнья чемпионына каршы узыштык. Бу үзе бер дәрәҗә. Бер команданың дроны бәрелеп софтан чыгуы безгә өстенлек бирде. Үзебезнеке сызымнар буенча төгәл җыелганга ярыш юлын авырлыкларсыз үттек. Һәр дрон мәйданны 50 тапкыр әйләнеп чыгырга тиеш, күрүбезчә аларның юлында дистәләгән каршылык бар. Инде трассаны иң тиз һәм иң мөһиме ватылмыйча узган дрон ияләренә $90,000 акчалата бүләк әзерләнгән. Рүзәл Шәрипов, Рамзли Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүгінгі хәбәрләр шундый булды. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Кичке 7:15 минутта хоккей матчы башлана. Плей-оффның беренче уенында Акбар сүз бозында Екатеринбургның автомобилист командасын кабул итәчәк. Егетләр безгә уңышлар телибез. Сау-саламат булыгыз. С 8 марта цирк из сапога. Программа с итальянским акцентом. То же самое, только выгодней. Это победа. Да, это победа. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Татарстанның һәм Башкортстанның отказанган артисты Ришат Тахватуллинның Мәскәүдә юбилей концерты. 2 март Мәскәү концерт залында. Югары зауыклы программа. Рәхим итегез. Онлайн билетлар заманча.ру сайтында. Айда Здравур для ваших кур. Яиц с горы даже в зимнюю пору. Кормовая добавка Здравур Несушка. Принцип действия простой. Яйца летом и зимой. Разве нужен повод, чтобы обнять? Или повод, чтобы подарить цветы? Радовать близких стало еще проще. Воспользуйтесь акцией «Скидка 100% для новых клиентов от Центра Финанс и получите деньги без процентов и переплат. Дарите любовь без повода. С остальным поможем в офисах Центра Финанс. Исемең ничек? Азгар Шакиров. Жылақ. 22 февральден Илебез кинотеатрларында. Иң көчле батырлар Татарстан чемпионатында. Көрәшчеләребез өчен җан атыйк. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанга атмосфера фронты якынлаша. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Орча, Кукмара, Биектауда болытлы булачак. Кар көтелми. Көндез температура -1 градустан +1 градуска кадәр. Төнлә 6-9 градус салкын.
Опас, чүпрәле һәм тәтештә болытлы, явым-төшемсез. Температура көндез -1 + 2, төнлә -6, -9. Чистай, Ширмешән һәм Абадышта явым-төшем көтелми. Болытлы булачак. Урыны белән Аяза. Температура көндез 0 + 1, төнлә -7, -10. Чаллы, Түбәнкә, Мактанышта болытлы, кар вәгъдә ителми. Көндез 0 + 1, төнлә 7-11 градус салкын. Әлмәт, Иногорск, Урусу шәһәрләрендә температура көндез -1 градустан +1 градуска кадәр. Монда да болытлы һәм явым-төшемсез була. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы булачак. Зиядә температура көндез 1 градус җылы, төнлә 6 градус салкын. Болытлы булачак, кар фаразланмый. Булгарда көндез 0, төнлә -8. Монда болытлы һәм явым-төшемсез. Алабугада болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез температура 0 градустан, төнлә 8 градус салкын. Казанда да болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез температура +1, төнлә -5. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул төркемеш баганасын 765 мм тәшкил итә. Җил көньяк батыштан секундына якынча 2 метр тизлектә. Дымлылык 69%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.